Әйдә киттек тизрәк. Бөтенләй онытканмын. Съемка вакыты җиткән бит. Ә син нәрсә карыйсың, Илнар абый? Солтан, монда беренче, иң беренче сәбәбен белергә кирәк. Машина нәрсәгә сүнеп калган икән? Чыбыкларын карарга кирәк, суларын карарга кирәк. Хәзер әзрәк торгач, маен карыйбыз. И компьютер алып чыгып, диагностика ясыйбыз. Илнар абый килгәнче үзем карыйм әле. Ничек хәлләр, Солтан? Куллар пычратып буламы? Ничек, төзәттеңме соң инде машинаны? Юк. Ә нәрсә карадың син? Бармы соң суы? Суы юк. Күренмимени? Юк. Әйдә, иң беренче чиратта майны карыйк, Солтан. Машина яхшы йөрсен өчен, аны даими рәвештә карап торырга кирәк. Маен да һәрвакыт алыштырып торасы. Мин автосервиста көне буе булышырга риза. Хәзер компьютерны алып чыгып, диагностика язып, Солтан. Ә миңа утырып карарга ярыймы? Ярый, ярый, Солтан, утыр пассажир ягына. Машинаның ватылган җирен ачыклау өчен диагностика ясарга кирәк. Биредә ноутбук ярдәмгә килә. Махсус программа белән кайда нинди гаеп барлыгын шунда ук белеп була. Бик җайлы һәм төгәл. Илнар абый инде бик күп еллар дәвамында машиналарны төзәтә. Һәр машина өчен аерым программа бар, ди ул. Шуларның барсын да ничек онытып бетерми? Менә Солтан ошибка бар монда. Бу ошибканы табырга кирәк. Безнең искра юк икән бит, Солтан. Так, Солтан, менә бу искра чыганагы безнең. Монда безнең су эләккән. Киптереп җибәрәбез хәзер. Капот астына су эләккән булган. Менә ни өчен туктап калган безнең машина. Илнар абый белән аны корыттык, шунда ук ноутбук күрсәткән хата юкка чыкты. Машинабыз да кабынды. Солтан, юл кагыйдәләре буенча бит фараларны кабызып бирергә кирәк. Утлар яна микән соң безнең? Карыйк әле. Ярар, үзем кабызам. Ай-ай, Солтан, безнең уң якта фара янмый бит. Әйдә, карап карыйк. Әйдә. Автосервисны инструментлардан башка күз алдыңа да китереп булмый. Домкрат, рәтеп ябыштыру аппараты, шырып буры, җайланмасы, пресс. Ә ачкычларның нинди генә юк. Бер автосервиста меңнән артык ачкычлар бар, ди Илнар абый. Боларның барсын да ничек истә калдырырга? Дуслар, ә сез автомеханик булыр идегезме? Мин булыр идем.